Сезнең студиягә чакыру белән очып килеп җиттек. Менә бит. Әйе, Аллага шөкер. Рифат, сезнең өчен көлке көне башка көннәрдән нәрсәсе белән булса да аерыламы? Сез бу көнгә әһәмият бирәсезме? Минем һәр көн беренче апрель бит. Һәр Әйе көнне. шул. Көн дә юлда, көн дә көлке. Юмористлар юмор буенча барырга кирәк, пародия кирәк, җырчылар буа буырлык. Булырсың, җырчы да булырсың. Әле пока менә юмор буенча пока өйрән. Кайсы өлкә якынрак, кайсы юнәлешне үз итәсез? Мин, ничек дип әйтим икән, теге Салават абый әйтмешли, син не Аерып булмыймы? син не җырчы түгел, ни алып баручы түгел, ни биюче түгел, кем соң син? Ул миңа әйтә инде, синдә что-то есть, синдә нәрсәдер бар. Хәерле көн, исәнмесез! Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Сезне кайнар сәламлим мин, Гөлүсә Сөнгатуллина. Бүген беренче апрель көлке көне. Халыкта бу көнне елмаеп каршы алсаң, ел буена елмаеп йөрерсең дигән сүзләр йөри. Чыннан да бер-береңә елмайсаң, дөнья яктырып, ямьләнеп китә. Без дә көнебезне елмаюдан башларбыз, чөнки тапшыруыбызның кунагы, юмор остасы, җырчы Рифат Зарипов. Хәерле көн, исәнмесез! Хәерле көннәр, исәнмесез, Гөлсә! Ничек хәлләрегез? Ничек безнең студиябезгә килеп җиттегез? Аллага шөкер, хәлләр, әлхәмдүлилләһ, бик әйбәт. Көлеп торабыз, янып торабыз, җырлап торабыз, биеп торабыз. Сезнең студиягә чакыру белән очып килеп җиттек. Менә бит. Әйе, Аллага шөкер. Рифат, сезнең өчен көлке көне башка көннәрдән нәрсәсе белән булса да аерыламы? Сез бу көнгә әһәмият бирәсезме? Минем өчен бу көн ничектер теге, кемдер инде көтеп аладыр инде, белмим. Бу инде артык та көтеп тә алына торган бәйрәм түгелдер инде ул Истә тотасызмы бу көнне? Но истә тотам дип, минем һәр көн беренче апрель бит. Һәр Әйе көнне. шул. Көн дә юлда, көн дә көлке, көн дә төркем белән көлешәбез, үзебез көлешәбез. Мин бер көнне дә көлмичә уздырганым юк, шаярмыйча, шаяртмыйча, көлмичә, көлдертмичә. Чөнки ул минем Тормыш халәтем, үземнең образым дип әйтим инде, һәм миңа ул җайлы, миңа нинди генә ситуациядән дә мин һәрвакытта көлке белән, юмор белән, шаяру белән чыгып китәм. Бу минем өчен көндәлек рәхәт көннәрнең берсе һәм бу безнең бәйрәм килеп чыга бит әле. Әйе шул, бәйрәм белән. Рәхмәт сезне дә бәйрәм белән. Рәхмәт бик зур. Ә беренче апрель көнне сезне алдалаганнары бармы? Мәктәп вакытларында булгалагандыр инде ул бәлки. Хәзер Хәзер инде ул әйберләргә теге, ул алдау бит инде ул безнең беренче апрельдә генә түгел, теге төпкә үк төшсәк, Бигрәк тә көне-төне сезнең. алдау бара. Шуңа күрә, ә болай үземнең андый нигә эләккәнем юк әле. Эләгергә язмасын инде, Алла сакласын. Әйе. Рифат, сез бит инде Казанга җырчы булу нияте белән килдегез һәм сезнең юлыгыз юмордан башланып китте. Ни рәвешле сез юмор дөньясына кереп киттегез? Ул, мин бит авылдан Казанга килгәндә, 2005 ел мәктәпне төгәлләгәндә, бөтен күрше-тирә, бөтен авылдагы әби-чәбиләр, абыйлар, апалар, синнән дә әйбәт җырчы юк дип, флаг тоттырып Татарстанга җибәргәннәр и, Казанны яулыйбыз дип килгән идем. Монда килеп, чыннан да чын җырчыларны күргәч, фикерләр үзгәрде, күзләр зурайды. Һәм инде укырга кергәч, укый башлаганда, мин Салават абыйда укыдым бит инде, аны тамашачыларыбыз белә, сез дә беләсез. Шунда Салават абый әйтте, юмористлар юмор буенча барырга кирәк, пародия кирәк, җырчылар буа буырлык булырсың, җырчы да булырсың. Әле пока менә юмор буенча пока өйрән, ул сиңа бер плюс була дигән. Чыннан да ул миңа шул плюс булды. Инде бу мунча ташларын карап тәрбияләнү, Салават абыйның концертларын, бик күп менә алар буындагы концертларны карап тәрбияләнү ниндидер бер этәргеч, юнәлеш бирде һәм шушы эшне инде Аллага шөкер, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән әлегесе мизгелләрдә шулай эшләп йөреп киләбез. Аллага шөкер. Аллага Рифат, ә хәзер әйдәгез, сезнең пародияләрегезне карап китик, ә аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Рәхмәт. Әле бер мәзәк чыгарганнар, тагын берне. Имеш, Салават Фәтхетдинов белән Айдар Галимов очрашканнар да Казанда. Айдар абый инде Салават абыйга аңлата икән. Салават, мона син ишеттеңме әле? Нәрсә әле? Мона, Путин бит яңа закон подписать итте. Пенсияне озынайтты, менә сиңа да юк, миңа да юк, миңа да юк, сиңа да юк, сиңа да юк, миңа да юк, миңа да юк, сиңа да юк, сиңа да юк. Чыгасы килсә чык, я тебя не держу. Салават, Алай гына түгел, барыбер эшли торган урының булырга тиеш. Син бит бездельник, җырлап кына йөрисең. А что предлагаешь? Ну, что предлагаю дип, менә Уфада булсам, мин сине бер урнаштырган булыр идем, конечно. Ну, Айда рискнем. Айда. Болар икесе дә чыгып утырганнар. Машинага түгел, мотоциклга. Ну, инде Салават абый гонщик буларак үзе рульгә утырган, артка утырган Айдар абый. Казаннан Уфага чыгып киткәннәр, чабалар, чабалар, чабалар. Татарстаннан чыгып киткәннәр, Башкортстан Республикасына килеп кергәннәр, Яркәйләрне узып, Дүртилегә җиткәннәр. Карыйлар, Дүртиле поворотында, юл чатында ике чемоданын тоткан Нәфкать абый басып тора. Ну, моны күреп туктаганнар инде. Рәфкать, кая барасың? Бараммы, кайтаммы, мин белмим. Нәфкать туганчы белмисең, син или барасың, или кайтасың. Или кайтасың, или барасың. Монда бүтән вариантлар юк, Нәфкать. Наверное. Тавыш беткән. Бу мин эшкә кертергә бара, барасыңмы? Барам. Нәфкать туган, монда сиңа урын юк, конечно. Давай, люлькага утыр, яме. Садись люлькага, чемоданнарыңны ал. Чемоданнары белән бергә люлькага утыртканнар, төягәннәр Нәфкать абыйны. Кузгалып кына киткәннәр, Нәфкать абый нәрсәдер әйтмәкче булып, Нәфкать абый телгә килеп, нәрсәдер әйтәсе килеп, лү-лү, лү-лү, лү. Нәфкать туган, сөйләшмә, пожалуйста, Салават Гонщик, ул барыбер туктамый. Лү, лү, лү. Нәфкать авызыңны ябын, чыбыннар керә бит, сөйләшмә, пожалуйста, туган. Лү, лү. Яп! Авызыңны. Нәфкать абый тын да алмыйча, сабырлык белән, түзеп кенә, телен тешләп, Уфага кадәр килеп җиткәннәр. Килеп туктагач, мотоциклдан Салават абый төшкән дә. Нәфкать, бәгърем, нәрсә син юл буе лү-лү-лү-лү-лү, лү-лү-лү-лү-лү. Ни әле, килгәч әйтеп булмый, что ли? На самом деле, Нәфкать, килгәч әйтеп була бит инде. Монака Салават тоттың, мин дә монака сөйлә. Егетләр, лү, лү, люльканың төбе юк, дип. Соңгы елларда нишләптер сезнең концертларыгызда пародиягә урын әзрәк кебек. Сәбәбе нидә? Сәбәбе түгел. Мин бит инде пародист түгел. Көчле пародистларыбыз бар безнең үзебезнең татар эстрадасында, әйтик инде, Әбри Хәбриев, Данир Сабировлар. Алар аны өйрәнәләр, алар чын-чынлап килештереп, тавышын да чыгарып, барысын да әйтеп эшләр. Минем бит бу пародия... Сезнең дә бик әйбәт килеп чыга. Мин үзем пародия, мин бу әйбергә хәтта якын да килмим. Бу тамашачылар соравы буенча гына мин бер, бер, бер банкеттамы, каядыр бер сөйләгән инде, шаярып кына, и шуннан соң гына килеп чыккан берничә концертта гына күрсәтелгән әйбер ул. Һәркем үз эшен ничек оста башкара, шулай гына булырга тиеш. Пародист икән, пародияләр белән шөгыльләнсен инде ул. Менә кемнеке ничек. Көй язучы көй язсын, шагыйрь шагыйрь булсын. Бөтенесен дә бергә бутап, аны 100 процент, хотя бы 90 процент та булдыра алмасаң, аны маташып та йөрергә түгел. Бу күрсәткән әйбер, бу, әлбәттә, теге якын тирәсендә генә йөрү. Мин аны Миңа калса бик әйбәт. Рәхмәт, алай дип әйтүегез. Сез юморда нинди темаларны үз итәсез? Юморда миңа күбрәк ошый бүгенге көн кадагында булган ниндидер шушындый проблема да түгел ул, ситуацияләрдән чыккан, менә хәзерге көндә без бит барабыз, әйтик, менә барабыз Апас районына, барабыз Буа районына, барабыз Казанда булабыз, Уфада булабыз, Башкортстанда, төрле-төрле районда. Һәрбер районның үзенең бәләкәй генә булса да бер ситуация проблемасы була. Анда берәр кеше була, барыбер бер шушындый бер беленгән кеше була. Аның бер айныгы була, бер исереге була дигән шикелле. Менә шулар белән бергә бәйләп, шул алар да белгән әйберне бәйләп сөйләү, кешегә кара, чыннан да шулай бит, шулай бит бу дип утыру, менә шушы әйберне күрсәтү миңа менә хәзерге булган әйберләрне сөйләү, тормышта булган хәлләрне сөйләү, оятсызлык кертмичә, теге урынында гына матур гына иттереп шундый әйбер сөйләү миңа күңел, күңелемә дә рәхәт. Миңа күбрәк ошый менә хәзерге заман белән элекке заманны чагыштырып сөйләүләр, элек ничек булган, хәзер ничек яшибез, элек кеше ничек чиратта торган, хәзер ничек чиратта, ну менә шуларның барысын да, элек телефон булган, булмаган, менә шундый әйберләрне бәйләп сөйләү минем үземә дә җылылык та бирә, рәхәт тә бирә һәм ул мин аны әйтәсе килеп, сөйлисе килеп сөйлим дә. Димәк, актуаль темаларны Актуаль күтәрергә темалар. Әйе, тырышасыз инде. әйе, әйе. Ә, сценарийларны сез үзегез язасызмы, яисә сезнең ярдәмчеләрегез бармы? Сценарий, менә узган елны сценарий язырга дип бер авторга биреп караган идем, әмма ләкин менә минем нәрсә әйтергә теләгән андый әйбер керми анда. Без үзебез төркем белән җыелабыз да, кайсыдыр әйбер анекдоттан, мәзәктән килеп чыга, кайдадыр кыска гына кирәк икән, аны безнең җыр белән бәйле буларак, менә бу җырдан соң менә бу мәзәк туры килә икән дип шуны сөйләп куябыз. Кайвакытта үзебез утырып язабыз, әйдә болай, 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 болай дип, шундый әйберләр килеп чыга. Төркем белән. Төркем белән эшлибез бу эшне. Ә ничек уйлыйсыз, татарда юмор язу осталары бармы? Татарда юмор язу осталары бар инде, булып торган бит, ул теге әйтә дә, татарда юмор юк, татарда юмор юк. Татарда юмор булмаса, ничек инде, менә шул ук театрларны алыйк. Өерелеп халык йөри, аның бар комедиясе, аның бар драмасы, аның бар көлдерә торганы, елата торганы, уйландыра торганы. Мунча ташы 40 елдан артык эшләп тора. Заллар тутырып куялар, егермешәр көн. Ник татарда юмор булмасын инде? Буа сатира театры, без, әбриләр, Данирлар, менә яшьләр, язучылары да бар, эшләүчеләре дә бар. Ул юк дисәң юк инде, бар дисәң бар, бар, күрә белгән кешегә бар. Минемчә, шулай дип уйлыйм. Менә театрларны искә алып киттегез. Мин сезне чыннан да театрда бик еш күрәм. Э, театрга сез иҗат өчен, иҗат өчен илһам алу өчен киләсезме, яисә инде э, бу ыгы-зыгудан ял итү өченме? Менә боларның барсы да бергә үзе кергән инде. Кушыламы? Кушыла. Мин укырга укыган вакытта ук безгә бит инде театрга э, йөрергә кушалар иде. Мин бала чактан ук, без ул вакытта ТНВ дигән канал да юк әле, ТРТ эшләп утыра иде. Ул ике генә сәгать күрсәтәдер и. Шунда спектакльләр күрсәтеп алалар, яртышар сәгать барадыр и, 40 минут. Безнең Оренбург ягында булгач, монда йөреп булмыйдыр и, ерак килергә. Мирхәйдәр Фәйзи театры безнең авылга килсә, мин аларны кереп бетеп, шул 5-6 яшемдә уже шулар ара йөреп, шулар белән саташып утырадыр идем инде. Монда килгәч, Камал театры, әлбәттә, Тинчурин театры, башка-башка театрларда йөреп, карап, тәрбияләнгәч, мин чыннан да, беренчедән, шушы дөнья мәшәкатьләреннән әз генә арынып, шунда килеп карап, утырып, спектакльдән чыкканнан соң да әле мин бер дүрт-биш сәгать эйфориядә булам, бар машинада утырып уйланып утырам, үземә ниндидер анализлар чыгарам, уйлыйм, миңа ул рәхәтлек бирә, миңа ул оныттыра, мине гап-гади менә теге бернинди уйсыз бер сабый балага әйләнеп калам мин ул тамаша залында. Һәм ул миңа шундый рәхәтлек, җылылык бирә. Миңа гына түгел, күп тамашачыларга шулайдыр. Э, аннан соң хәзерге вакытта Әйдә шаяр татар лигасы бар. Сез аның артыннан күзәтеп барасызмы? Кызганычка каршы ишеткәнем бар, э, күзәткәнем генә юк шул. Менә барып киләсе килә, чакырдылар, Алла бирсә, э, тиз арада барып килермен дигән ният белән торам. Алла бирсә. Белмим, чакырсалар, барып карарга кирәк, барып карыйсы килә. Әйе, әлбәттә, танышып бару әйе, әйе. зыянга булмас. Юк, юк, беркайчан да. Рифат, менә сез әйтеп киттегез бит инде, күпчелек үзем язам дип, э, үземнең күңелем кушканча, әйе, үзегезнең төркем белән иҗат итәсез дип. Ул бит әле материал туплаганнан соң әлеге кызыклы вакыйганы тамашачыга дөрес итеп тәкъдим дә итә белергә кирәк. Юмор сөйләү буенча үз өстегездә ничек эшлисез? Көзге алдында репетиция ясыйсызмы? Әллә башта кемгәдер күрсәтәсезме ул материалны? Менә без алай да әйткән бар, көзге каршында да сөйләп караган бар, өйдә җыелып репетицияләр дә ясаган бар, студияләрдә алып әзерләнгән бар. Менә уйлыйсың әйме, о, үзебез сөйләшәбез дә, менә бу мәзәкне сөйлибез дә, все, ха, халык бу җирдә көлә, ә моннан соң моны әйтәм, моннан соң бу шигырьне сөйлим дә, все, и все, менә үзеңчә уйлаганча 100% идеальный. Шалт концертыңны куясың да, син уйлаган әйбер дә шалт та юк, пылт та юк. Көлмиләр дә, кул да чапмыйлар аңа. Әһә. Иң әйбәте, иң дөрес фикер, әзерләгән программаңны, репетицияме ул, ничекме, син бит бирелеп эшлисең барыбер, аны мин репетиция дип санамыйм инде, әлбәттә. Тамашачы каршысына чыгасың да, шушы программаны күрсәтәсең. Ошаганын, иң, миңа иң ошаган тамашачы авыл тамашачысы, мин үзем авыл баласы булгангадыр бәлки, гади, рәхәт. Аның инде шәһәрендә куйсаң да авыл тамашачысы килә безнең татар сәнгать эстрадасында барыбер. Алар сиңа дөрес фикерен әйтә, балам, бу костюмың туры килми сиңа, бу костюмыңны алыштыр, монсы матур булмаган, бу мәзәгең оятсыз, монысын сөйләмә, менә монсы матур, менә бусы вот, менә бу җире кызык булды, бу җире кызык булмады, бу җырың сиңа туры килә, килешә, бу җырың килешми, бу биючеләреңә әйт, бу музыкантыңа болай диген. Менә, менә шушы репетиция, менә настоящий тамашачыга керәсең дә, тамашачы сиңа үз фикерен әйтә дә, алар, мин теге, без тамашачыны тәрбияләргә тиеш, әлбәттә, но тамашачы бит хәзер тәрбиясез түгел. Ул, ул, ул театрларга да йөри, ул телевизор да карый, ул сәнгатьне дә белә, ул китап та укый, ул барысын да белә. Ул күп без безнең яшь буын артистларына караганда тамашачы күпчелек алар белемлерәк тә, дәрәҗәлерәк тә, тәрбиялерәк тә. Шуңа күрә минем иң теге беренчедән минем әни нык тәнкыйтьче, ул һәрвакытта миңа әйтә, улым, нинди генә концертың куйсаң да, хоть авылдамы, райондамы, шәһәрдәме, хоть Мәскәүдә куй, хоть Америкада куй, һәрвакытта уйла, залда мин дә утырам дип уйла, ди. Нинди оятсыз мәзәк сөйлисеңме син? Менә әниеңә концерт куям дип уйлый. Икеләтә җаваплылык. И мин һәрвакытта концерт башланыр алдыннан, чыгыр алдыннан шуны уйлыйм да, и все нормально. Әни бар әле залда дип беренчедән тынычлык алам үземә, залда әни дә бар бит әле дигән ни. И кирәкмәгән әйберләрне сөйләмәскә икән уже. Икенче яктан җаваплы да. Икенче җаваплы, шундый. Рифат, менә үзегез дә әйтеп киттегез, э, сәхнә костюмнары турында. Чыннан да сезнең сәхнә костюмнарыгыз бик үзенчәлекле, аерым зур игътибарга лаек. Сез аларны махсус шулай якты төсләрдә тегәсезме? Бу үзенә күрә бер юмор фишкасымы? Монда барсы да кергәндер инде. Миңа үземә гел ачык төсләр ошый. Менә э, кызыл, теге әни әни әйтә дим инде. Теге әни әйтә, әни әйтә. Тиле, теге кызыл төс, теге кызыл төс кызыгасың, тиле кызылга кызыга дип. Сиңа әйтүем түгел, теге үле күрмә. Минем үземнең бөтен кием кызыл, бөтен әйбер күбе белән кызыл, сары, кызыл, сары, зәңгәр, яшел, менә шундый ачык, урысча әйтмешли, яркий ниләр миңа шундый ошый. Һәм ул ниндидер кешегә дә җылылык, позитив бирәдер дип уйлыйм. Теге бит инде соры төс, теге караңгы төс, ул теге кәефне төшерә торган, итә торган. Ә, бу минем генә фикер инде. Яктылык белән сап-сары булып килеп чыксаң, кешегә дә кәеф, иши елмаеп та, мәзәк тә сөйләп җибәрсәң, ничектер теге рәхәт тә булып китәрдер дип уйлыйм. Буны беренчедән минем үземнең фикер һәм боларның барысын да хатын эшли. Тормыш иптәшем. Менә татар юморы турында сөйләшеп киттек бит инде. Сезнеңчә, татар юморының йөзе шулай да нинди булырга тиеш? Татар йөзенең Юморга нәрсә җитми дип уйлыйсыз бүгенге көндә? Юморга юморга менә язучылар бар дидем дә мин артык теге без бит барыбер яшерен батырын түгел күп әйберне урыстан да урлыйбыз. Урыстан да алына. Урыслар чит илдән урлый инде. Без шул урлаган әйбер урысныкын карыйсың да, әһә, кызык булды бу. Тәрҗемә ясыйбыз. Ул урыс сүзе белән атырга мөмкин, кызык ха булырга мөмкин, ә татар сүзе белән ул бик кызык булмаска да мөмкин. Безнең үзебезнең сүзләр белән бәйле буларак китереп, кызык иттереп чыгаручылар, язучылар менә бусы гына әз генә аксыйдыр дип уйлыйм. Әгәр шулай матур итеп язганнарын, кызык итеп язганнарны язучылар үзләре әгәр алып, тукта әле моны сиңа бирмим әле, Рифат укымасын, үзем укыйм әле менә чыгып дип шулай әйтә икән, яза торган кеше язып, укый торган кешегә, сөйли торган кешегә бирсә, менә монысы идеальный вариант булырдыр дип уйлыйм. Рифат, менә сез э, уникаль артист дип әйтсәм, ялгыш булмас. Сез үзегез концертларыгызны алып та барасыз, җырлыйсыз да, биисез дә, уен көлкегә дә сез оста. Оялтасың син мине. Шулай да үзегезгә кайсы өлкә якынрак, кайсы юнәлешне үз итәсез? Мин э, ничек дип әйтим икән, теге Салават абый әйтмешли, син не Аерып булмыймы? син не җырчы түгел, не алып баручы түгел, не биюче түгел, кем соң син? Ул миңа әйтә инде, синдә что-то есть, синдә нәрсәдер бар, ниндидер. Миңа алар барсы да якын. Миңа аның теге мин биюче дә түгел, чыннан да, чыннан да мин җырчы да түгел инде, чыннан да юморист та түгелдер, алып баручы түгелдер. Миңа алар барсы да якын, рәхәт. Менә әйткәнемчә, шушы буын артистларын карап үскәч, мин хәтта мәктәптә укыганда да, дәрестә дә мин теләсә нәрсә сөйләп, көлдереп, бөтен укытучы алда торса, мин иң артта утырадыр идем. Әйбәт укучылар иң артта утыра бит инде. Бөтен бала миңа болай карап утыралар инде. Рифат кына нәрсә сөйләс, нәрсә сөйләр икән, нәрсә. Мин артта концерт куеп утырадыр идем инде укытучыга. Миша әйткәнмендер инде, әлбәттә, анысы өчен гафу үтенәм. Но минем ул бала чактан ук килгән әйбер, миңа барысы да якын, җырлавы да, сөйләве дә. Үземнең Аллаһ Тәгалә биргән э, мөмкинчелекләрдән чыгып җырларга тырышам, Аллаһ Тәгалә биргән мөмкинчелектән чыгып шаярырга, көлдерергә, тормышка, э, тамашачыларга, халкыбызга ниндидер бер позитив, рәхәтлек бүләк итәсе килү. Димәк, барысын да тигез үз итәсез, якын итәсез, һәрберсе кадерле. Һәммәсе кадерле. Әйе, Рифат, менә җырларыгыз турында да сөйләшеп китәсе килә. Сезнең э, җыр сүзләренә игътибар итсәк, алар шундый э, әйтергә кирәк, э, мәгънәле. Көйләренә килгәндә алар үзенә күрә бер халыкчан, күңелгә ятышлы. Җырны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәсез? Төрлесе бардыр инде аның, теге бөтен җырны да ошатып та бетереп булмый, бөтен җырчыны да яратып бетереп булмый дигән шикелле. Бар уңышлы җырлар да бар безнең, уңышсызраклары да бар инде аның сайланганда. Сүзгә игътибар итәбез. Менә без эшлибез бергә Айдар абый Тимербаев белән, Альфред абый Якшимбетов, Фирзәр абый Мортазин, Риваль Хисмәтуллин, бу көй язучылар инде, авторлар инде, Илсөяр апа Ихсанова, шагыйрә, Айгөл Вәлиуллина, Айдар Минһаҗевлар, ну, Илмир Җәлиловлар, шулар бергә-бергә. Беренчедән сүзгә игътибар итәм. Әлбәттә инде теге сүздә ниндидер булса әйтә торган мәгънә булырга тиеш, фикер булырга тиеш. Аннары көй инде, көйләр инде ул шул җиде нота инде ул барыбер нишләтсәң. Тегеләй дә болай да матуррак булган, уңышлырак чыкканын җырларга тырышабыз инде. Барсына да игътибар итәсе килә, барсына да. Теге чыктым да, әйдә мин дә җырлыйм әле дип теге Теләсә нинди сүзгә җырлыйсы килми инде, әйтәсе дә килми. Ниндидер барыбер менә миңа бик күп тамашачы да әйтә инде, менә бу җырыңда фикер бар, менә бу җырың аңла, менә шул безне тормышка көч бирде, менә бу җырың безгә уйланырга нәрсә бирде дип. Әле күңел халәтенә дә туры килергә тиештер. Әйе, күңел халәтенә дә, үземә дә, аны бит әле үзең аркылы уйлап теге нитеп тә чыгарырга кирәк. Үзең аңлап аңлата да белергә кирәк җырны, аңлатырга да кирәктер дип уйлыйм инде. Шуңа күрә Сүзе дә, көе дә, барсы да кадерле, барсы да якын. Кайгысы үтәр дип, бәхете көтәр дип, киләчәк көнеңә ышанып. Кайчакта көч бетә, тарала өмет тә, хәл калмый дөньясын кочарлык. Кайчакта көч бетә, тарала өмет тә, хәл калмый дөньясын кочарлык. Үтәр ул, алланыр, балланыр, җайланыр, кояшы күренер офыкта. Авырлык килгәндә кул Кояшы күренер офыкта. Авырлык килгәндә кул салыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Рифат, сезнең хәзерге вакытта сигезенче сезон концерт программагыз белән Алла сез бирсә. Татарстан буйлап йөрисез. Әйе. Әлеге программада сез халыкны нәрсә белән шаккаттырырга ниятләп торасыз? Менә бу теге без көлеп әйтәбез инде, теге бер ел декретта ятканнан соң чыгып киттек бит инде хәзер гастрольләргә, январьдан башлаган идек. Шаккаттыру дигән әйбер хәзер кешене бер нәрсә белән дә шаккаттырып булмый. Беребез дә бер нәрсәгә дә шак та катмыйбыз. Хоть әллә нәрсә булсын, концерт программасы гына түгел, гомумән, тормышта, дөньяда әллә нәрсәләр булсын, дөньясы аст өскә килсә дә, беркем дә шаккатмыйча, ә, шулай булгандыр инде диләр дә бетте шуның белән. Программада шулай ук ихласлык, җырлар, шаяру, мәзәк, бию, шул ук төрле төстәге костюмнар һәм 100% җылы энергия һәм турыдан-туры күзгә күз карашып аралашулар, сөйләшүләр, шулар көтә. Ә юмор концертның ничә процентын тәшкил итәчәк? Юмор, белмим, бер 30-40 икән инде, 40-50 микән инде, белмим, алай әйтә алмыйм. Безнең бер концерт бит менә, әйтик, бүген бер районда булды, иртәгә башка районда. Алар аерыла. Менә җырлары шул ук аның, ә менә сөйли торган сүзләре үзгәргән микән? Әгәр тамашачы җылы, о дип, теге шундый итеп каршы алып, мин сорау биргәнгә җавап биреп, сөйләшеп, аралашып утыралар икән, әлбәттә, импровизация дигән әйбер китә, аралашу китә, көлешү китә, сөйләшү китә. Ул озак та сузылырга мөмкин. Ә кайчан да кайвакытта кеше тамашачыларга сорау бирәм, сөйләшәм, алар дәшмиләр, сөйләшмиләр икән. Алар Менә, әйтик, просто карарга килгән, ул сине карап утыра, яратмыйча түгел, яратып карап утыра ул. Әмма ләкин ул теге ояла, кыенсына, сөйләшми, дәшми. Бөтен кеше дә бит торып сикереп биеп китә алмый. Һәркемнең үзенең теге комплекслары, нәрсәләре бар, теге дәрәҗәсе бар үзенең, теге оялу, кыенсыну дигән әйбер. Шуңа күрә ул вакытта инде без инде үзебезнең программада әзерләгән программаны куябыз. Ә кайвакытта кеше инде теге рәхәтләнеп, әй, гулять тә гулять дип башлыйбыз икән, анда инде сызылып та китәргә мөмкин. Шул. Ә, Рифат, бүген бит инде көлке көне. Көлке көне, әлбәттә, инде мәзәксез генә булмас. Сездән мәзәк ишетеп китсәк, бик шат булыр идек. Менә мин инде тапшыру башланганчы әйткән идем сиңа, иң теге иң күңелгә тия торган, иң теге әйдә әле бер мәзәк сөйлә дисәләр, теге югалып та Җиңел генә. Җиңел генә мәзәк, теге колобок повестасы диләрме әле? Мин, әгәр ахыры булса, шуны әйтәсе килә. Мәзәкләрне инде без концертларда ишетешербез, Алла бирсә, сөйләшербез, көлешербез. Менә бүгеннән башлап бер дүрт көн Казанда булабыз, Алла бирсә. Сезне дә чакырып калам, килегез, яме. Мин бары тик барлык менә шушы безне караган тамашачыларыбызга, безне карап утырган, телевизор артында утырган тамашачыларыбызга әйтәсе килә. Көлеп яшик, җырлап яшик, шаярып яшик, матур яшик. Һәрберебезнең теләге бар, максаты бар. Шушы теләгән теләкләребезгә ирешеп, куйган максатларга үрләп, бәла-каза күрмичә, хәвеф-хәтәрләргә очрамыйча, күңел тынычлыгы белән яратып-яратылып, сөеп-сөелеп, илләребез тыныч булып, күкләребез аяз булып, Татарстаныбыз, Рәсәебез чәчәк атып, матур иттереп яшәүләр насыйп булсын һәрберебезгә. Рифат, бик зур рәхмәт сезгә, бүгенге көнегезне безнең белән үткәргәнегез өчен. Сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез, тамашачыларны сөендереп, озын-озак еллар иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Амин. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Бик зур рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да күтәренке кәеф теләп, мин Гөлүсә Сөнгатуллина сезнең белән саубуллашам. Елмаеп яшик!